Исәнмесез, сіз Яңа Гасыр каналында адымнар тапшыруын карыйсыз. Бу атнаның татар дөньясы Татарстан өчен мөһим вакыйга, күренеш үзгәрешләре турында алдагы ярты сәгатьтә. Казанны Мәскәүгә якынайтачак юл, гасыр төзелеше, эксклюзив кадрлар һәм төзүчеләр белән беренче әңгәмә. Опорлан күтәрелгән инде, күпер төзеләр. Авылы безнеке, капкасы күршенеке. Төбәкләрнең шикләрен билгеләү нинди гаҗәеп мәсьәләләрне ачып сала. Чуашларның бер ызбасы безнең Татарстан җиренә керә. Милләттәшләрне меңнәрчә чакрымнар аша очраштыра торган бәйрәм, федераль сабан туе Ульянны гөрләтте. Татар шигырьләрен бүген кайдан табып укыйсым? Нигә кулдан төшмәгән интернетлы телефонда шигырь табам диме? Шәй дегустациясы шикелле, мәсәлән. Төрле шәйләрне кабып карыйбыз, татып карыйбыз. Үзебезнең шагыйрәбезне табарга тырышабыз. Атнаның федераль дәрәҗәдәге мөһим вакыйгасыннан башлыйк. Бу атнада Санкт-Петербургта халыкара икътисади форум эшләде. Ул быел яңа шартларда узды. Татарстан делегациясе өчен икътисади форумның берничә нәтиҗәсе бар. 2 көн эчендә республика президенты 35 очрашу уздырган. Төрле оешма һәм җитәкчеләр белән 14 килешү имзаланган. Инвестицияләр җәлеп итү мөхите буенча безнең республика быел милли рейтингның 2нче урынына күтәрелде. Һәм шуның белән Владимир Путин теленә эләкте. Здесь у нас есть изменения в первой тройке. К Москве и Татарстану, которые продолжают лидировать в этом году, присоединилась и Московская область. Форумның безнең республика өчен нәтиҗәле килешүләренә килсәк, ВК компаниясе Иннополиста алдынгы эшләнмәләр үзәге ачачак һәм инженерлык мәктәбе булдырачак. IT республика статусын даими дәлилләп тору нәтиҗә бирә. 2024 елда Казан киләчәк уеннары дип аталган киберспорт ярышларын кабул итәчәк. Шулай ук Идел буе төбәкләре арасында елга маршруты барлыкка киләчәк. Яңа сөйләшүләр нигезендә түләүле 2 юл салыначак. Татарстан президенты югары дәрәҗәдәге очрашуларда уздырды. Казакстан җитәкчелеге белән сүз 2 арада тормышка ашырыла торган проектлар турында барды. Икътисадта шундый бер тәгълимат бар. Юллар төзү өчен бүленгән 1 сум сәнәгатьтә 2 сумлык нәтиҗә бирә һәм бюджетка 4 сум салым булып кире кайта. Хәзер Россиядә бара торган иң зур юл төзелешләренең берсе М12 трассасы. Ул Европа Көнбатыш Кытай коридорының бер өлеше булып тора һәм Мәскәү, Казан, Екатеринбург аша Казакстанга килеп чыгачак. Аның 142 чакрымы безнең республика аша уза һәм шушы участокларда гына 4000 гә якын кеше эшли. Гөлнәс Сәйфетдинова бу атнада беренче тапкыр тарихи төзелеш барышы белән танышты һәм әле төзүчедән кала беркем аягы басмаган асфальттан узды. Иделнең 2 ярын тоташтырачак күпер, 2 якта да эш кайный. Өстән карасаң, аның нинди кылычлы икәнен күз алларга була. 45 мең тонналы корылманы су эчендә торгызу өчен бихисап әзерлек эшләре башкарырга кирәк. Күперне 28 терәү тотып торачак. 3-се коры җирдә, калганнары су эчендә. Бүгенгә 6-сы куелган. Тагын 14-ндә эш бара. Төзүчеләрнең 1 минутта вакыты юк, әмма безнең белән аралашыр өчен бүленәләр. Уже тотындык основной опораларга. 4 опора басты, бирсәк уже тотындык нигә. Основной күперге. Минимумда уже күренә, то что күперне товарны уже бәрдек, аларны сваривать иттек дә и әкрен генә тәртәбе су яктан у якка. Хәзер техника вакытлыча төзелгән эш күпере буенча хәрәкәт итә. Алар Идел аша күпердән узучы беренче машиналар дип әйтергә була. Кирәкле материалны шуннан китерәләр. Әмма бу күпер ярларны тоташтырмаган. Суднолар йөрү өчен ара калдыралар. Судовые ходы, они как они были, так они и есть. Это естественные русла, либо там дополнительно углубленные, но уже это помимо нас. Елгага 600 субай урнаштырылачак, 3тән 2-се куелган инде. В целом достаточно устойчивые пески. Ком катламы гомумән алганда ныклы дип әйтергә була. Субайларны башка технология буенча урнаштыру карары кабул ителде. Булай эшләгәндә эш тавышсыз бара. Якында өйләр, ял итү урыннары булуын исәпкә алып, шушы алым сайланды. По сравнению с забивными сваями это бесшумно. Водой, значит, на 2 опорах. Одну опору победили за счет того, что сделали джет, и сейчас ждем набора прочности.
Бу атнада күпер төзелеше ничек барганын Россия премьер-министры урынбасары Марат Хуснуллин президент Рустем Минниханов белән бергә карады. Проект катлаулы, мондый объектлар озак еллар дәвамында төзелә. Бу очракта вакыт кысан, 3 ел эчендә торгызу бурычы тора. Бу күпер магистральдәге иң озын инженерлык курылмасы булачак. Бер ярдан икенче ярга кадәр 3400 метр. Су өслегеннән күпергә кадәр 30 метр ара калачак. Чагыштырып карасак, бу 9 катлы йорт биеклегендә. Сул як ярда күпердән килә торган трассаның өстеннән узачак күперне торгызу эшенә керешкәннәр. Машиналар ком чыгаралар. 9 миллионнан артык кубометр ком монда. Ташыйлар икенче җиргә. Җир эшләре беткәч, проектны отметкага төшергәч, опоралар күтәрелгәч, инде дальше күпер төзеләр. Будущий путепровод будет соединять автомобильную дорогу М12 и местную муниципальную автомобильную дорогу Кайбиц-Камылово. Монысы М12 трассасының Койбыш янында булачак участогы. Шушы урында тиз йөрүшле трассага керү юлы да булачак. Төзелеш янында быел яңа асфальт заводы тургызылды. Якында булгач уңайлы һәм сыйфатта югалмый. Асфальтобетонная смесь не успевает охладиться, так как температура укладки асфальтобетонной смеси не должна превышать ниже 150 градусов по Цельсию. Асфальт-бетон катнашмасының беренче катламын җәйгәннәр. Шушы объектта гына 200 кеше 70ләп техника эшли. Вакыты белән Казан, Буа, Ульяновск, Мәскәүдән киләләр. Трассаның 19 җирендә төрле ясалма корылышлар күтәрелә. Бу инде күперләр, региональ юллар белән кисешү, терлекләр чыгарырга төзештә 1000 артык кеше эшли. Шушы районыбыздан инде 300-гә якын кешеләр шушы төзелештә катнаша. Шушында туктап ял итү урыннары да каралган, төзелеш тәмамлангач та эш урыннары булачак дигән сүз. Юл тирәсендәге бөтен хезмәт күрсәтеп торган җирләрдә халкыбыз эшләр дип, һәм инде эш урыннары тагын да булыр дип теләп калабыз. Татарстанга елның 7 һәм 8 этаплары туры килә. Берсендә 35, икенчесендә 41 ясалма корылма торгызыла. Аларда 4000-гә якын кеше, 1300 берәмлек техника эшли. Гомумән Мәскәү, Түбән Новгород, Казан тиз йөрүшле магистрале төзелешендә бер юлы 17000 кеше катнаша. Быелның 3нче кварталында 31000 эшче җәлеп ителәчәк. 800 чакрымда башкарыла торган эшнең никадәр кулачлы булуын шушы саннар күрсәтә. Аны үз вакытында Байкал-Амур магистрале төзелеше белән тиңлиләр. Ул чакта БАМ гасыр төзелеше булса, М12 трассасы Европа Көнбатыш Кытай арасында яңа офыклар ачачак. Объектның никадәр кирәкле булуын эш тизлеге күрсәтеп тора. Строим площадки отдыха и подъезды. Без хәзер күп функциялы зоналар эчендә урыннар әзерлибез. Отельләр, туклану урыннары, яулык салу станциялары, машиналар ремонтлау урыннары булачак. Сентябрьдә инде беренче яулык салу станциясе барлыкка киләчәк. Алар иң элек трассада 100 чакрым сайын булачак. Аннары ихтыяҗга карап үстәләчәк. Төзелеш бер ел элек кенә башланып китүгә карамастан, бүгенгә 800 чакрымлы трассаның 4/1 өлешенә асфальт җәелгән. Кайбер объектларны инде быел кулланышка кертү нияте бар. Проект тулысынча 2024 елга әзер булырга тиеш. Лаеш Койбыш районнарыннан Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә төбәкләрнең шикләрен билгеләү буенча зур эш бара. Татарстанның Чувашия һәм Башкортстан белән шикләре ачыкланды инде. Әлеге төбәк җитәкчеләре белән килешүләр май ахырында имзаланды. Бу атнада әлеге документларны парламент раслады. Хәзер эш Киров, Самара, Ульян өлкәсе, Удмуртия белән дәвам итә. Безнең республика илнең 8 төбәге белән шиктәш. Территорияләрне билгеләгәндә шактый бәхәсле хәлләр килеп чыккан. 573 проблемалы участокның 5-сен хәл итәсе калды диде Җир һәм милек мөнәсәбәтләре министры. Эш барышында исәпкә алынмаган җирләр килеп чыга. Авылы безнеке булып, йортлары күрше җиренә эләккән торак пунктлар табыла. Чит республика территориясендә утрау кебек торган участоклар ачыклана. Йорты Татарстанда, мунчасы Чувашиядә, капкасы Удмуртиядә булган авыллар да бар икән. Бу инде милек ягыннан гына түгел, җирне рәсмиләштерү, төрле ташламалар алу кебек хуҗалык һәм социаль мәсьәләләргә барып тоташа. Алар ничек хәл ителә? Безнең репортаж. Менә шушы Чипкас Илмәт авылы аша Татарстан белән Чувашия шиге уза. Менә ул сызык. Аны атлап чыксаң, Чувашиядә буласың, артка чигенсәң, Татарстанда. Бу урамда гомер-гомергә 2 республика халкы күрше яшәгән. Уң якта татарлар, сул якта чувашлар. Ил картасына күз салсак, Чепкас Илмәт, ягъни Чепкас Илметьево дип аталган бер үк исемдәге авыл Татарстанда да Чувашиядә дә бар. Ул шул бер авыл инде, тик бүлгәләнгән. Ике ягы Чувашиянең Чемуршинский районына карый, уртасы Татарстанның Чүпрәле районына. Тарихы 17нче гасырга барып тоташа. Казан ханлыгы чорында ук нигез салынган дигән мәгълүмат бар. Авылга керү юллары да Чувашия территориясе аша уза. Менә шушы урам аша ул Чепкас Илмәткә кушыла. Безнең нигез менә шунда иде, 76 елдан күчтем мин
югары, ске. Бусы Чепказ Никольский инде, бусы безнең Чепказ Илметьево. Илдус Абыйвәлиев туып үскән нигез шушында. Ике республика шигендә урнашкан була. Гомер буе шулай яшәдек ди. Уң як күршеләр чуашлар, сул якта татарлар. Шикнең кайдан үтүен ул яхшы белә. Тоткан иде монда. Шуннан булар да кермәде, алар да кермәде, без дә кермәдек. Шулай бергә яшәдек. Яши шик сызыгын билгеләүче коймалар да сүтелә. Йортлар да бер-берсенә якыная. Бу урында торган Юнкеровлар йорты шик буена туры килә икән. Милек хукукы буенча дәүләт актында аның бер дивары Татарстанның Чүпрәле районына керә диелгән. Калган яклары Чуваши иде. Хуҗабикә әйтүенчә, бу нигездә аның әбисенең әнисе яшәгән була. Йортның шик буена туры килүен үзләре дә документ алгач кына белгәннәр. Что там можно сделать? Тут и участок-то маленький. Әлегә йортлары һәм җирләре кадастр хисабына куелмаган. Аны рәсмиләштергәндә шикне ачыкларга туры киләчәк. Документ буенча бит язылган прямо то, что аларның йортлары кергән безнең территорияга, безнең районга инде. Әгәр дә аларга сатырга булса, бүләк итәргә булса, наследствога бирергә булса, аларга менә шул җирнең границаларын уточнеттергә була. Согласовать итәргә кирәк. Безнең райондагы палата белән, үзләренеке белән. Авылның икенче бурычында да шундый шиктәш урында утыручы йорт бар. Аның өе Чувашия җирендә, мунчасы Татарстанда төзелгән булып чыга. Биренге йорт дигән без аны чуашларның бер ызбасы безнең Татарстан җиренә керә. Бүген монда яшәмиләр, хуҗалык өчен кулланалар. Бу йортның төзелгәненә бер гасырлап бардыр. Билгеле инде ул чакта шикләрне билгеләүче төгәл күрсәткечләр булмый. Барысы да якынча исәпләнә. Шуңа шик буйларында менә шундый төгәлсезлекләр очрый. Элек точный приборлар булмаган инде. Хәзер спутниковый прибор GPS, это точный уже прибор, который точно устанавливает границаларын, җирләрнең границаларын. Шуңа күрә шул шундый ошибкалар килеп чыккан. Киләчәктә мондый хаталар булмаячак, чөнки Татарстан белән Чувашиянең шик буйлары төп-төгәл билгеләнде. Документка ике төбәк җитәкчесе кул куйган иде. Бу эш белән белгечләр 3 ел шөгыльләнә. Төрле бәхәсле хәлләргә тап булалар. Шундый 122 җир кишәрлеге ачыкланган. Алар барысы да хәл ителә. Нәтиҗәдә Чувашия республикасында Татарстанның 5 анклав җире кала. Моны белгечләр чәчүлек җирләр дип аңлатты. Эшләр барышында 573 проблемалы участок табылган иде. Бүгенге көндә шуның 7-се генә калды. Хәзерге вакытта Марий-Эл Республикасы, Самара һәм Ульяновск өлкәләре белән шикнең урынын билгеләү проекты буенча килешүләргә ирешелде. Оренбург белән бу килешү узган елның декабрендә расланган була. Чувашия, Башкортстан арасында майда тәмамланган. Чувашия белән безнең шикнең озынлыгы 554 чакрым, Башкортстан белән 498. Монда да проблемалы мәсьәләләр чыга. Әйтик, 350 гектар исәпкә алынмаган була. 200 бәхәсле җир кишәрлеге ачыклана. Аның берсе Баулы районына туры килә. Моңарчы Иске Шүти авылныкы дип саналган территорияләр Ак елгасының Башкортстан ягы күршеләрдә кала. Когда определяли границу с Республикой Башкортостан, и пришлось отдать 72 гектара этих земельных участков, как бы это была болотистая местность. Ул границалар безнең күптәннән инде без аны үзебезнеке дип йөрдек. Хәзерге вакытта инде ул Башкирия ягына кагылышлы икәнлеген аңладык. Нинди җир иде ул? Нинди өлешләр? Ул кырые, сазлык инде анда авыл көтүләрен көтәргә бик кыен дип уйлыйм инде. Эш шунда ки, борынгы картографик карталарда шикләр Ак елгасы буенча билгеләнгән. Теге як Яр Туймазы районына караган, бу як Баулыга. Тора-бара Ак елгасы агымын үзгәртә һәм ярлар ишелеп ландшафтта үзгәрә. Нәтиҗәдә елганың Башкортстан ягында коры җир зурая. Шикләрне рәсмиләштергәндә элек су булган урында хәзер барлыкка килгән территория күршеләргә карый. Шик элеккечә үк елга буенча калдырыла. Сегодня у нас все вопросы отрегулированы. Я хотел поблагодарить вас. Более 60, по-моему, у нас каких-то разъяснений надо было. Здесь, да, мы полностью нашли решение. Большое спасибо. Очень правильная и мощная работа. Теперь у нас юридически все закреплено, поэтому я думаю, что тоже хорошее дело мы завершили. И будем дальше работать. Татарстан 8 төбәк белән шиктәш, 3-се белән барлык мәсьәләләр хәл ителгән, документлар расланган. Тагын 3-се буенча мәсьәләләр хәл ителгән, кул куясы гына бар. Икесе Киров һәм Удмуртия белән эш дәвам итә. Ике арада бәхәсле 5 урын кала. Аларны тиз арада хәл итәргә кирәк, диде президент. Эта работа, она требует усилий, встреч. Я думаю, что надо за короткое время этот путь пройти. Самое главное, мы сейчас уже четко знаем, какая территория нашей республики и где она проходит.
Илнең хәзер бөтен төбәкләрендә дә шикләрне билгелиләр. Замана технологияләре, элек ат юлы, чамалап кына салынган эзләрне хәзер космостан карап төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. Нәтиҗәдә моңарчы кешеләр милекне исәпкә куйганда, ташламалар алганда юлыккан проблемалар бетергә тиеш. Фәйрүзә Мәҗитова, Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Данил Филатов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер Кодак сәхифәсенә чират җитте. Тормыштагы кызык, мәзәк, шул ук вакытта гыйбрәтле күренешләр турында юмор аша Данил Сәфәров. Исәнмесез. Көтү көтәсе килә кай вакыт. Яңалыклардан качып, интернет тотмый торган җирдә. Әмма анда да берәр түрә килеп чыгарга мөмкин. Дагыстанда шулай булганда. Тауларда йөргән көтү янында бер кортеж туктый. Һәм машинадан премьер-министр килеп чыга. Көтүченең хәлен белә дә, бер бәрәнне эләктереп, аны ни өчендер үбә. Без дә элек авылда сарыкларны көтүдән шулай эләктереп ала идек. Үзеңнекен таныр өчен сыртларында зәңгәр буяу бар иде. Әмма аларны үпми идек. Никтер. Аның каравы премьерның әлеге видеосы республика башлыгына бик ошаган. Прекрасная весенняя зарисовка от председателя правительства дигән ул. Шутник, будешь жарить шашлык из этого невеста, не забудь пригласить. Бушлай нидер таратканда этеш-тыртыш барлыкка килгәнен көттә тор. Төрле нәрсә өчен этеш-тыртыш күргән булды. Элегрәк Түбән-Кама сабан тоенда шәк-шәк өчен сугыша яздылар. Бушлай туңдырма, коймак, хәтта ботка өчен дә кеше бер-берсен таптарга әзер. Люди вас снимают, какие вы дикие! Бу атнаны коллекциягә тагын бер очрак өстәлде. Мәскәү паркларында ләләләр бер кат шәшәк аткач, суганчаларын халыкка таратырга булганнар. Кем әйтмешли, азря. Буларны гаеп итәргә ашыкмагыз. Шәшәкләр бит ул матурлык. Димәк, бу кешеләр матурлык өчен көрәшә. Безнең халыкта бушлай нидер эләктереп калу инстинкты канында бугай. Бер абзый әйтмешли, эштән зур әйбер алып чыга алмасаң, кесәңә ширепләр булса да тутырып кайт. Халява. Руста шундый сүз бар. Шул хәтле татлы ул, безнең хәлвә дигән сүзгә охшап тора. Сизәсезме? Дөньяда адәм баласы булганда, халява һәр вакыт хәлвәдән дә татлы булачак минемчә. Элек чит илдәге мәгънәсез законнарны көлеп сөйлиләр иде. Баксаң, үзебездә дә андыйлар бар икән. Курск өлкәсендә балалар бакчасына эшми торган җыештыручы алмакчы булганнар. Ә баксаң, бу дискриминация икән. КоАП РФның конкрет маддәсенә туры килә. Статья 89, пункт 2. Не пойдет. Кыскасы, хәтияла хәткөл. Бу игъланны бирүче балалар бакчасы хезмәткәрен 3000 сумга штрафка тартканнар. Кара аны, өчүче кешеләрне башка алай обижать итмә. Ты меня уважаешь? В общем, должны работать трезвые водители. Но у нас таких нету, у нас все нормальные ребята. Шулай туры килде, безнең бу атнадагы чыгарылыш федераль дәрәҗәдәге вакыйгалар белән үрелеп бара. Бүген милләттәшләребезнең игътибары Ульяновскидагы федераль сабан туена юнәлгән. Милли бәйрәмгә Россиянең 65 төбәгеннән кунаклар җыелды. Ул елдагыча Татарстан делегациясе һәм җитәкчелеге катнашында уза. Рөстәм Миңнеханов сабан туеның сабан бәйрәме, хезмәт кешесе бәйрәме булуын, халкыбызның берләштерү мөмкинлеге икәнен тагын бер кат ассызыклады. Шулай ук ел сайын илнең бер төбәгендә җыелып, анда яшәүчеләргә халкыбызның гырыф-гадәтләрен күрсәтү урыны, сан ягыннан илдә икенче урында торган милләт буларак, төбәкләрдә татарлар мәнфәгатенә кагылышлы мәсьәләләр турында сөйләшү мөмкинлеге дә. Быелгы федераль сабан туеның милли бизәкләре Илгиз Шәкүров репортажында. Мотор яланы саклап, кунакларны шәк-шәк, эпитоз һәм якты йөз белән каршы алалар. Бәйрәм мәйданчыгына кергәндә үк Ульян татарлары әзерләгән утарга эләгәсең Татарстан президенты белән Ульяновск өлкәсе губернаторы да көтелгән кунак.
Ульяновск өлкәсендә 150 меңнән артык татар яши. Федераль Сабан туй монда инде 4-нче тапкыр уздырыла. Бу юлы бәйрәм өчен махсус төзекләндерелгән ипподром территориясендә. Сабан туйга да шундый мотор җыелып, концерт белән килдек, җырлар, биюләр алып килдек. Татар азыклары пешереп алып килдек. Сабан туйны уздыргач инде уздырабыз мы вместе дип праздник, где представляют все конфессиялар, инде вся кухня своя. Һәммә татарларны бергә йыя, һәммә татарлар шатланып шунда байрамнап күңел ачабыз. Уйган кеше тиргә шумып, җир ашлый, хезмәт куя. Федераль Сабан туйы язгы кыр эшләренә багышланган тамашадан башланып китте. Аны Татарстан белән Ульяновск өлкәсенең иҗат коллективлары бергә әзерләгән. Рөстәм Миңнеханов милләттәшләребезне сәламләп, Ульяновск өлкәсе җитәкчелегенә, халкына Сабан туйны оештыруга көч куйган һәркемгә рәхмәтен җиткерә. Безнең бүген Сабан туй 58 Россия өлкәсендә, 35 чит илдә үтә. Һәм ул безнең бөтен татар халкын үзенең гореф-гадәтен, телен, динен сакларга ярдәм итә. Шушы Сабан туйны оештырган җитәкчеләргә, шәһәр хуҗаларына, безнең менә Нижнекамск районына Татарстаннан зур рәхмәт әйтеп кул чабырга тәкъдим итәм. Ульяновск өлкәсе губернаторы федераль Сабан туйны уздыру мөмкинлеге төбәк өчен зур горурлык булуын әйтә. Хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, пожелать крепчайшего здоровья, семейного благополучия, счастья, мирного неба над головой и всего-всего самого наилучшего. Спасибо, с праздником! Тантанада җитәкчеләр Татарстан һәм Ульяновск өлкәсенең дәүләт бүләкләрен тапшырды. Рөстәм Миңнеханов исеменнән өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе өр-яңа газель машинасы ачкычын алды. Сабан туенда Татарстан да үз утарын тәкъдим итә. Аны Түбән Кама осталары торгызган. Биредә нәрсә генә юк. Менә шундый авыл йортында күрергә мөмкин. Урамда кул эшләнмәләре тәкъдим ителгән. Кайдадыр самавар кайнап утыра. Теләгән һәр кешене себерке бәйләргә дә өйрәткәннәр. Инде бераз эчкәрәк керсәң, менә шундый йорт хайваннарын да күрергә мөмкин. Монда ук төрле остаханәләрдә катнашырга, авыл тормышы белән танышырга мөмкин. Бәйрәмнең иң күңелле мизгеле милли уеннар. Аларны да йоласына туры китергәннәр. Башка еллар белән чагыштырган вакытта бу Сабан туйда ниндидер менә рухилык, шуның кадәр кешенең настроениесе, рәхәтлеге күренеп тора. Көрәшне күрдек, көрәштә бик матур көрәшәләр. Аннан уеннар бик, ана җырлаучылар да бик матур. Бик күп кунаклар килгәннәр. Бездә моның елда ел булган Сабан туйларда бит моның хәтле кунаклар юк инде. Сабан туен гаилә бәйрәме дип атарга була. Менә Молотковлар гаиләсе 14 кеше килгәннәр. Үзләре белән гармун да бар. Без бөтен гаилә белән малаем, кызым, балалар, аныклар, бабайыбыз барбыз да монда, әлхәмдулилlah. Район күләмендә үткән, өлкә күләмендә үткән бөтен Сабан туйларын берсен дә калдырганыбыз юк. Сабан туеның йөзек кашы милли көрәш. Келәмдә илнең иң көчле батырлары. 22-нче федераль Сабан туеның төп батыры дип Ульяновск өлкәсе егете танылды. Был в форме, готов был выиграть определенно. То есть у меня была установка на победу. Поэтому, как я задумал, так и получилось. Баш батырга Татарстан президентыннан өр-яңа автомобиль. Сабан туйда илнең 52 төбәгеннән 40 мең кеше катнашты. Киләсе елда федераль Сабан туя Кузбасста узачак. Аны уздыру мөмкинлеген бирә торган күчмә кубок бүген шунда китте. Тулпаратны Кемерово өлкәсе губернаторына тапшырдылар. Ульяновск өлкәсеннән Илгиз Шәкуров, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бу атнада Казанда безнең тапшыру авторлары фикеренчә татар даирәсе өчен тагын бер мөһим вакыйга булды. Беренче тапкыр җәйге ачык форматта шигърият кичәсе узды. Ул шагыйрьләр урамы дип аталды һәм төрле буын авторларын һәм аларның иҗатын яратып укучыларны, тыңлаучыларны очраштырды. Әлеге проект Интертат электрон газетасының 20 еллыгы уңаеннан оештырылган иде. Беренче очрашу күрсәткәнчә кичә күпләрнең күңеленә хуш килде һәм яңасын тагын 20 ел көтәргә туры килмәс. Шагыйрьләр урамы безнең өчен бер яктан бүгенге шигърият белән танышу урыны булса, икенче яктан уйланырга форсат иде. Бүген кемнәр һәм нәрсә иҗат итә? Алар әйткән сүзләр арасында нинди мәгънә яши? Күңел халәтеңә шушы мизгелдә туры килгән замана шигырен кайдан табып укырга? Нигә татар авторлары иҗатын интернет чоры булса да, интернетта табып булмый диярлек? Рания Абдрахманова шушы актуаль сораулар турында шагыйрьләр белән фикер алышты.
Фәлсәфә, мәхәббәт, туган тел, туган як. Гасырлар төрле, темалар бер. Шигърият гомер-гомергә буыннарны тоташтыручы күпер булган. Бүгінгі күндә туган телне ныгытуга, туган телгә игътибарны юнәлтүгә һәм безнең классикларыбыздан башлап, Тукайлардан, Дәрдемәндләрдән, Сәгыйть Рәмиевләрдән, Бабичлардан, Токташлардан, Туфаннардан башлап, бүгінгі яшьләргә кадәр безнең изге максатны, изге юлны билгеләүдә. Кырым буенда гөркелеп тергезелгән учаклар, җәннәткә тимеп торалар, яшеллек, җиләк-җимеш, җыр, дуслар. Шагыйрьләр урамы проектын 26 апрельдә Тукай туган көнендә уза торган шигырь бәйрәменең бер канаты дип атыйлар. Бирегә дә рухи язык алырга, илһамланырга, татар сөйләмен ишетеп ял итәргә килгәннәр. Күнәр идем, янар таудай, дәррәү уяныр. Җанга ташкан айнар хисләрмен. Һәр шагыйрьнең иң матур шигырьләре яшь вакытта языла ди белгечләр. Яшьләр күңеленә дә шундый әсәрләр якынрак. Димәк, шигъриятны популярлаштыру өчен шагыйрьләрне ешрак сөйләтү кирәк үрнәк. Шигырь бит ул рухка, күңелгә рәхәтлек бирә торган, сине башка нидер иҗади дөньяга алып кирип китә торган әйбер. Гадәттә ошай кабул ителгән яшьләр өлкәннәр белән бик аралашмый дип өлкәннәр ачуланалар. Яшьләр безнең бик аралашмыйлар дип. Бүген мен шундый формат күзгә күз карашып, бүген яши торган, бүген шушы Казанда кайный торган кешеләр бергә җыелып. Монда безне башка буын вәкилләре белән дә очраштыралар. Шул ук вакытта бәлки ул ниндидер тәҗрибә уртаклашу булыр. Төрле шагыйрьләрнең сүзләрен тыңламлап карамакчы идек. Шәй дегустациясы шикелле. Төрле шәйләрне кабып карыйбыз, татып карыйбыз. Һәм үзебезнең шагыйрәбезне табарга тырышабыз. Шигърият белән танышуның төрле юллары бар. Иң гадие әлбәттә укып, әмма укучы белән шагыйрьне күзгә күз очраштыру шигырь белән танышуның үтемлерәк юлы. Иң үтемлесе шагыйрьнең үз авызыннан шигырьне ишетү. Мин хәтерлим, мин Хәсән Туфанның шигырь укыган чакларын, Сибат Хәкимнең шигырь укыган чакларын, Әнвәр Давыдовның, башка шагыйрьләрнең, алар минем күңелгә шул хәттиян үтеп керде. Мин аларның шигырьләрен укыйм хәзер һәм аларның шигырьләрен укыганда аларны күз алдына китерәм һәм әйткәнчә аларның поэзиясен, аларның шигъриятен ныграк игътибар итә башлыйм. Соңгы 10-20 елда әдәбиятка килгән шагыйрьләрнең иҗаты аерылып тора. Сугыш чорында ватанпәрвәрлек, туган илне ярату турында, коммунизм чорында уңышлар, эшче хезмәт турында язсалар, хәзерге яшьләрнең стиле башка. Яңгыр ява, балык теле укытучысы кайтып килә. Көлә-көлә, күлне таптап. Балыкларын саный. Шигърият халыкчанда булырга, шул ук вакытта оригиналь образ метафоралары белән дә аерылып торырга тиеш. Бүгенге шигърият шундыймы соң? Заманалар үзгәрә тора, әдәбиятта да буыннар алмашы дигән әйбер бар. Һәм менә һәрбер заман үзенең шигъри үслүпләрен, шигъри стильләрен тәкъдим итә. Безнең халыкка иң җитмәгән хәзер үз заңының хәзерәк тиешле дәрәҗәдә булмавы. Аның өчен үз заңының үсү өчен тарихны да белергә кирәк, әдәбият сәнгатен да белергә кирәк һәм иң мөһиме киләчәк буынны милли рухта тәрбияләргә кирәк. Димәк, ихтыяҗ бар. Дистә еллар элек атна сайын Тукай клубында шигърият көннәре, шагыйрьләр, галимнәр белән очрашу гадәти хәл саналган. Камал театрында шагыйрьләрнең иҗат кичәләре ешрак уздырыла иде. Республикада 1000 ярымнан артык китапханә бар. Аларның һәрберсенә елына кимендә 10 шагыйрьне чакырган очракта да 15 000 чара дигән сүз. Бүген халык кәгазь матбугатны аз укый дигән очракта да интернет кул астында. Әмма анда да заманча шагыйрьнең иҗаты белән танышыйм дисәң, шигырь табуы кыен. Шагыйрьләрнең һәрбер шагыйрьнең шигъри сәхифәсе булсын иде интернетта. Активрак файдаланырга иде ВКонтакте монда, анда башка сайтлардамы, башка сәхифәләрдәме файдалансак бик тә яхшы булыр иде. Укучыларыбыз, яшь шагыйрьләрнең дә, олы шагыйрьләрнең дә китапларын Татарстан китап нәшрияты фирма кибетләреннән һәм башка нәшриятлардан таба алалар. Безнең Казанда һәм районнарда кибетләр бик күп. Әлбәттә, социаль шелтәләрдә дә һәрбер язучы диярлек, һәрбер шагыйрь диярлек тәкъдим ителгән. Әйе, яшь шагыйрьләр социаль шелтәләрдәге үз сәхифәләренә шигырьләрен урнаштыра. Тик моның өчен аларны табырга, язылырга кирәк. Өстәвенә анда конкрет шагыйрь генә. Әйтик, мәхәббәт турында укыйм дисәң, тематик шигырьләрне үзеңә эзләргә туры килә. Шулай булгач, бүгенге шагыйрьләр өчен уртак бер мәйдан булдыру вакыты җитмәдеме икән? Рания Абдрахманова, Алмаз Зыядинов, Константин Бушуев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Сабан туйлар белән сезне. Сау булыгыз.